Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле телевизор караучы дуслар, мин Алия Мөбәрәкова икенче атнарәттән сезне яшьлек тавышында сәламләргә шат. Бу атнада да җиңүчеләрне ачыклап, клипларны тиешле баскычларга урнаштырып чыгарбыз. Киттек минем белән башлыйбыз. Ниһаять, җәй җитте. Балаларның каникуллары башланды. Каникулда иң әйбәте ул нәрсә? Дөрес. Авылга, әби-бабайлар янына кайту. Җәйне алар белән бергә үткәрү, кич чыгу, эшләү һәм ял итү. Менә шундый булырга тиеш ул каникуллар. 11нче баскычны каршы алыгыз, Эльвир Габдуллин. Ошып, бу тара бер көз җитте бит, әллә ял итеп кайтабыз эш беткәчтән булды. Нинди ял йорты инде ул? Авылда эш биткәнмени? Ярар, аларса балыкка киттем. Çaklarda unutabız hislerini. İkimiz iki pışmakta uzdırabız kişilerini. Şunday motor aylık işler birge yıldız sanarlık. Yok kalmasın ömürler yüllerde yanarlık. Şunday motor aylık işler birge yıldız sanarlık. Yok kalmasın ömürler yüllerde yanarlık. Şitke karab şey işemiz arada uyutuman tatlı balda başı gibi kaynar şey salkın sıman. Şunday motor aylık işler birge yıldız sanarlık. Yok kalmasın ömürler süyülerde yanarlık. Şunday motor aylık işler birge yıldız sanarlık. Yok kalmasın ömürler süyülerde yanarlık. Süyü kadrin bilip yaşayık, uzmasın yalgız kişiler. Bulsun barı aralarda süyülü oynar tisiler. Şunday motor aylık işler birge yıldız sanarlık. Yok kalmasın ömürler süyülerde yanarlık. Şunday motor aylık işler birge yıldız
Авылдан тыш балаларны төрле шәп лагерьларга җибәрсәгез була. Алар анда үзләренә яңа дуслар табып, икенче яктан ачылып кайта алалар. Беренче дискотекалар, тәүге мәхәббәт, күпчелек очракта лагерьда була. Эх, минем дә хәзер барасы килә башлады. Ярар, моңсуланып тормыйк, ә сүзне Элина Нишевага тапшырам. Шулай ук компьютер һәм телефон ише әйберләрне дә онытырга ярамый. Нәрсә генә дисәгез дә, җәй елларында балалар компьютер һәм телефонда ешрак һәм озаграк утыралар. Шуңа анысын да контрольдә тотырга онытмагыз. 9нчы баскычта Илдар Идиатуллин. Йөрәк бергә типсә, бәхет өчен шул җитә. Тылсым булган бу хисләрне саклау кирәк ничек тә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Әгәр ярату булмаса, мәхәббәт ерак китә. Бер-береннән аерылу күңелләрне ут итә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле
бик рәхәтләнеп мәктәп елларына кайтыр идем, каникуллар вакытына. Балалар рәхәтләнеп ял итсә, без улларның каникул дигән мизгелләре шул мәктәп чырлары белән артта калды шул. Моңсуланмагыз, хәзер бер матур клип күрсәтәм. Каршы алыгыз Эдуарда Магдиева. Yaz bulab erittin, sen menen astıla, sulışta tirittin. Жылы сусаған, yüreğim tilirdi, işlettin ikensin, yoklağım gülme. Astıla sulışan, astıla tanımda, astıla yazarım, nazlı da жылы da, astıla canıma, dalgama dulgana, ömürlük yazım bu, nazım bu bulgana. Aşığım bürüdey, qaradım ımsıtıp, Көңілім күлләрін, әйләндім құш болып. Сихірлі сулышың, өзгәртті дөньясын. Бу сихри сулышны, шит ярлар тоймасын. Назлы сулышың, назлы тыныңда, назлы язарым, назлы да жылы да, назлы жаныма, dalgama dulgana, ömürlük yazım bu, nazım bu bulgana. Yazarның сулышы, наз белән төрелгән, чәчкәгә әйләндем мин гади бердән. Әйтерсең язлардан серлелек кагылды, җанымнан хисләрем моң булып агылды. Назлы сулышың, назлы тыныңда, назлы язарым, назлы да жылы да, назлым жаныма, dalgama dulgana, ömürlük yazım bu, nazım bu bulgana, ömürlük yazım bu, nazım bu bulgana. TMTV каналында яңалык. Күптән түгел Рутубта һәм Ютубта безнең яңа сәхифәләр барлыкка килде. Шуңа күрә тапшыруларны хәзер анда кереп карый аласыз. Мин язылдым, хәзер сезнең чират. 7нче урында Илнур Юламанов. Кәген ашынлап яратмаш, яратам деп миңа сайрадың. Ялгыштырма, язмыштырма, әллә башкаларны сайладың. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк
unutulmasın. Mine birişir dep oyladılar, yatlar kirdi bizning oraga. Kızlalardan kayda kuşlaganın ko'rsatdim men hazır alırga. Unutmada, sıvıtmada iki yürek arasın. Janlardağı sağışlarını bәхет nurlu kaplasın. Ufta deyme, yufta deyme, yazmıştan uzalmasın. Dilesen dilemesen de meni unutulmasın. Yalan miyim de aşığı yürütmeyim, güçlü bulup kalım hazır men. Jerim bilen oynar hisim, dağlar jemirge әзір men. Unutmada, sıvıtmada iki yürek arasın. Janlardağı sağışlarını bәхет nurlu kaplasın. Ufta deyme, yufta deyme, yazmıştan uzalmasın. Dilesen dilemesen de meni unutulmasın. Dilesen dilemesen de meni unutulmasın. Meni unutulmasın. Интернет дигәннән безнең калган сәхифәләребезгә дә язылырга онытмагыз. ВКонтакте һәм Telegram шулай ук бары тик сезнең өчен эшләп килә. Анда барлык яңалыклар чыгып бара, күзәтеп барырга онытмагыз. Ә без 6нчы баскычка күчик. Анда бу атнада Римма Сафиуллина. Çıktın yollarıma, tatlı uylar bulup uraldan, bәхет dağlarına alıp mingeş, buranlarga kirip yo'g'aldın. Seni kütüp çıgam asın yolga, buranlarına kere bara, kavuştursa kavuşturur bizni. Bәхет tağın şakırıp dura, seni kütüp çıgam
Әнә шулай өскә атлый торгач, 5нче урынга да килеп җиттек. 5 санын ишеткәч, күңелгә рәхәт булып китә. Анысы шул мәктәп елларыннан калгандыр инде аның. Каршы алыгыз, Илшат Хамадиев. Зульфия, Алмаз. Uzun sözün kıskası. Mine. Зульфия, нәрсе ол? Қоя. Марсель, айда хәл итәбез моны. Марсель, минем танышларым бар, айда хәл Юк, итәбез. барып кайтам. Өпкәләтү җиңел, кичерүе авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Айрылулар җиңел, кавышулар авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда айрылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Хыянат ул җиңел, тугрылык авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Алдаулары җиңел, ышандыру авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда айрылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Аралар üzülгән, өметләр киселгән, яшьләрең түгелгән, хисләрең üzülгән. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда айрылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда айрылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Яшьлек тавышы тапшыруы алга таба дәвам итә һәм бу атнада 4нче баскычта безне Валерий көтеп тора. Озак сөйләп тормыйча сүзне үзенә тапшырыйм. Каршы алыгыз, Валерий Назаров.
болмай булса, кирилип те атыр яным юк. Балачакны үлеп сагынсам да, кире кайтыр гына әмәл юк. Балачакны үлеп сагынсам да, кире кайтыр гына әмәл юк. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кайтмай торган ягым. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кире кайтмай торган ягым. Тормыш юлын байкап кына киләм, мин бу җирдә бары узармын. Күңелкәем ярасыннан беләм, матур сүздән кара уямам. Күңелкәем ярасыннан беләм, матур сүздән кара уямам. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кайтмай торган ягым. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кире кайтмай торган ягым. Үскән генә җиркәемнең кадерләрен генә мин беләм. Сагыш туманында адашканда, балачагым сиңа мин киләм. Сагыш туманында адашканда, балачагым сиңа мин киләм. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кайтмай торган ягым. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кайтмай торган ягым. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда китмәй торган ягым. Сау бул балачагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кире кайтмай торган ягым. Аллага шөкер. Бүгенге көндә бөтен клиплар да бик матур күренә. Һәрберсе үзенчәлекле һәм яратып эшләнгән. Менә шундый чираттагы матур клипны бергә карап үтик. Ул бу атнада 3нче урында. Каршы алыгыз Лилия Мазитова. Соңгы вакытларда минем тормышымда ни генә эшләсәм дә каршылыклар килеп чыга башлады. Миңа ни эшләргә? Сезнең барлык проблемаларыгыз шишәр өчен сезгә хәлләрем минем яхшы, хыяллар минем якты дип яшәргә кирәк. Бер көн белми хәлләремне,
тиздән җиңүчене ачыкларбыз. Әлегә әйдәгез бу атнада 2нче урынны алган клипка күз төшереп алыйк. Җиңү яуларга аңа бераз гына җитми калды. Уңышлар теләп, 2нче атнада 1нче баскычта көтеп калабыз. Каршы алыгыз, Радик Галиев. Düşürmekçi күңелләрне яшигел алыга карап дошманга түгел дуска да булмый кайчакта ярар. Яшигәлле дөньяларның кадер-кәйләрен белеп, дөнья ямын күреп яшик, бергә елмаеп көлеп. Düşürmekçi күңелләрне яшигел алыга карап дошманга түгел дуска да булмый кайчакта ярап. Düşürmekçi күңелләрне яшигел алыга карап дошманга түгел дуска да булмый кайчакта ярап. Сез булмый һәм сезләргә сәлам бирик дусларга. Хәерле юл теләп калыйк күзен киткән кошларга. Düşürмекчи күңелләрне яшигел алыга карап дошманга түгел дуска да булмый кайчакта ярап. Düşürмекчи күңелләрне яшигел алыга карап дошманга түгел дуска да булмый кайчакта ярап. Яшигәлле дөнья матур, дуслык кадерен белеп, дус туганга саулык теләп, бергә елмаеп көлеп. Düşürмекчи күңелләрне яшигел алыга карап дошманга түгел дуска да булмый кайчакта ярап. Düşürмекчи күңелләрне яшигел алыга карап дошманга түгел дуска да булмый кайчакта ярап. Düşürмекчи күңелләрне яшигел алыга карап дошманга түгел дуска да булмый кайчакта ярап. Düşürмекчи күңелләрне яшигел алыга карап дошманга түгел дуска да булмый кайчакта ярап. Дошманга түгел дуска да булмый кайчакта ярап. Җиңүчене ачыклар алдыннан барлык урыннарны да тагын бер кат искә төшереп үтик. Шундый матур, айлы кичләр, бергә йолдыз санарлык, юкка узмасын гомерләр, сөюләрдә янарлык. Күпме еллар үткәндә, яшермә хисләрен, сүзсез мине аңласын, синең саф йөрәгең. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Жылы сусаган, йөрәгем тилерде, нишләттең икән син, йоклаган күңелне. Онытмады, сылытмады,
түгел. Сау бул бала чагым, сау бул яшьлек таңым, сау бул минем бу дөньяда кайтмай торган ягым. Хәлләрем минем яхшы, хыяллар минем якты, хыял минем йөрәгемне, хисләрем тулы бакты. Төшермикче күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Хөрмәтле дуслар, әлеге мизгелдә бергәләп каршы алыйк. Яшьлек тавышы тапшыруның бу атна җиңүчеләре Рамил һәм Рамилә Хәйретдиновлар. Аларны чын күңелдән котлыйбыз һәм алга таба бары тик зур уңышлар телибез. Бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр Язмыш җилләре дә йөрәкләрне сагыну сагыш белән телмәсен. Син минекә минем бәхетемсин, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Бәхетемә күзләр тимәсен. Аллага шөкер. Бу атнага да булды бу. Саубуллашыр мизгелләр дә килеп җитте. Сезнең белән мин Алия Мөбәрәкова булдым.
Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз!